Район ветераннар советы рәисе Илгиз Низамов 2020 елда башкарылган эшләрне барлаганнан соң зиратларны җыештыру мәсьәләсенә тукталды. Мәңгелек йортыбызны карап тоту безнең бурыч диде ул. Зиратларны җыештырып, карт агачларны кисеп тәртиптә тотучы Тойгелде, Ташлыяр, Тугаш, Элемтә авыллары үрнәк итеп китерелде. Бүгенге район ветераннарының пленумына инге ветераннар советы рәисен алып килдем. Нәүшев Фахрази абыйыбызның шуганкы ветераннары белән инде байтактан эшли, 10 елдан артык, бик матур хезмәттәшлек итә. Өмәләргә, зиратларда җыештыруларга, ветераннарны, пенсионерларны, өлкән яшьтәгеләрне, шулай яшьләрне дә инде туплап алып чыга. Альфира Раисовна әле 1нче елын гына эшли. Ул да менә шушы эшчәнлеккә кирип китте, күмәк чараларда бик матур итеп катнаша, үзе белән ветераннарны ияртә. Үткән ел сәбәпләрен әйттем инде, күпмедер дәрәҗәдә бу эштә безнең сүлпәнлек булды, иша алмадык, чөнки анда мөмкинлек булмады. Һәм менә шушы бу кимчелекне төзәтү максатыннан мин инде район ветераннар советына мөрәҗәгать белән чыгасым килде, шулай халыкны бердәм туплап, бу эшнең башында торып, зиратларны төзекләндерергә, чистартырга. Быел да гадәттәгечә зиратларда өмәләр оештырылачак. 30 апрельдә авыл зиратларында, 1 майдан 3 майга кадәр район үзәгендәге зиратта өмәләр оештырыла. Россия Пенсионерлар союзының мөслим бүлеге җитәкчесе Рөстәм Шәрипов өлкәннәр тормышын даими яктыртып баручы авыл утлары газетасына һәм мөслим телевидениесына рәхмәтен җиткерде. Пленум утырышына килгән өлкәннәрдән һәркайсы үзләрен борчыган мәсьәләләргә ачыклык кертергә тырышты. Менә минем үземнең фикерем шундый, мондый җыелышларны бик оештырабыз без. И тагы да менә аны үткәргән безнең Илгиз Хафизович, монда катнашкан безнең глава Рамил Хамзович һәм башка пенсионный фонд җитәкчесе Шәриповның чыгышлары бик күңелгә, бик җатып тора. Туган телгә басым ясалды, телебезне онытмау турында, балаларга әхлак тәрбиясен бирүдә ветераннарның өлеше турында да әйтелде. Һәм гомумән әйткәндә, ветераннар безнең бүгенге көндә кул кушырып, тик кенә утыра торган кешеләр түгел икәнлеге ачыкланды. Утырышны йомгаклап район башлыгы өлкәннәргә мөрәҗәгать итте. Гореф-гадәтләрне, туган телебезне, милләтебезне саклауда әби-бабайларның роле зур булуын искәртте. Соңыннан бер төркем өлкәннәргә район башлыгының рәхмәт хатлары һәм район ветераннар советының мактау грамоталары тапшырылды. Татарстан Республикасы ДАСАФ оешмасы тәкъдиме белән хәрби-патриотик тәрбия бирүдә озак еллар намуслы хезмәте өчен Мөслим лицейның боец клубын җитәкләгән Иванов Альберт Викторович Бөек Ватан сугышында җиңүгә 75 ел истәлек медале белән бүләкләнде. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.